إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram din kardeşlerim, muhtaram cemaat. Allah'a şükür, cumamız mübarek bulsun. Allah Teala okugan namazlarımızı, bergen sadakalarımızı, kılgan izgiliklerini, tutkan orozalarını kabullarda kılsa indi şu iki cuma arasında. Indi bizning şulay qarasak indi cemaatay biz nidir gaflette biraz turabız. Gaflette indir bir muciza ketken şekilde, bir muciza ketken şekilde oturabız. Нәрседер булырга тиеш, нәрседер шундай. Яхшы хәбәрне инде һәр вакыт инде кеше шундай авыр вакытларда инҗектер җиңеллек теләп, менә шул нәрсәгә өметләнә бит. Индер мөгъҗиза булса, ләкин менә без онытабыз, менә безнең мөгъҗизабыз бар. Мөгъҗизабыз бар, ул һәр өендә бар, һәр мөселман өендә бар. Ул кызганычка каршы кемдер аның мөгъҗизасы бәлки тузан астында, тузан белән капланган. Ләкин карга кирәк, бит. Кемнең ничек? Кемдер укый аны? Сез аңлыйсыз, бит. Мин Коръән Кәрим турында әйтәм. Коръән Кәрим ул безгә бер мөгъҗиза, без анарга карыйбыз инде. Без әйтәбез, вот Гайса алейхиссалам су астына йөри иде. Мәйетләрне торгыза иде. Әле Муса алейхиссалам анда күп мөгъҗиза күрсәтте. Үзебезнең безнең мөгъҗизабызны без нәрсәдер мөгъҗизага санамыйбыз да. Менә кемдер мәсәлән, бу мөселманнар шундый мөселманнар бар. Мәсәлән, ул 1-8 ел укый инде, ләкин Коръәнне әле укырга өйрәнмәгән. Шундый да кешеләр бар. Мәтәм син ничек шулай яшисең икән белмим инде. Бәлки ул һәрбер кеше инде үзенчә уйлый, бит, ләкин монда ни кирәк, карарга кирәк. Мөгъҗизабыз бар, аны беренче урынга куярга кирәк дип. Чөнки без, инде шундай гадәт бар инде кешеләрдә, бит, әгәр нидер нигъмәте бар икән, ул аны нигъмәткә санамый. Анарга ул иялә, өйрәнә, шулай була да. Димәк, русча әйтсәк тә, что ценим, что имеем, не храним, потерявши плачем дигән сүз бар бит. Менә Коръәндә. Менә сез кемнең Коръәнне тыңлыйсы килә? Кем бүтән бер нәрсәне тыңлый алмый? Глухой. Кем аны укыйсы килә Коръәнне? Укый иде анарысын. Бәлки онытканмы нәрсәме? Хәзер күрә алмый. Коръәнне укый алмый. Менә ишеткән, күргән вакытта анарга игътибар бирергә кирәк. Һәм дә берничә фазилатын әйтәсе килә шул Коръән Кәрим турында. Коръән хафизлар турында берничә фазилатны сезгә китерәсе килә. Без әйтәбез, мәсәлән, беренче итеп бит хафизул Коръән мин әһлиллаһи ва хассату. Димәк, Коръән хафиз ул Аллаһның әһленнән, арабча була әһлуллаһ. Димәк, Аллаһ дигән сүзе без истибез икән, без әйтәбез бәйтуллаһ, буютуллаһ. Бит әйтәбез. Мәчет турында мәсәлән, ни өчен без аны әйтәбез? Без әйтмибез анда Аллаһ Тәгалә яши дип. Без аны олыглау өчен әйтәбез. Мәчет бәйтуллаһ. Димәк, монда
үзеңне тәртиптә торырга тиешсең, үзең теге ахлакны, әдәп белән килергә тиеш, намазны укыдың, тәһаратны алдың, все, киттең, матур гына бит. Нитәс килмәдә спорлашасы да кирәкми монда, вот ничек сиңа әйтәләр, кунакка килгәндә тыйнак бул. Шулай әйтәбез, бит. Ә монда Аллаһ Тәгаләнең әһелләре бар, кем ул? Алар Коръәнне ятлый торган кешеләр, Коръәнне күп укый торган кешеләр. Ул да яхшы нәрсә. Һәм дә Al-Qur'anu yarfa'u hafiza. Демәк, Пәйгамбәребезнең сүзе бар, бит. Менә кем Коръәнне укый, Пәйгамбәребез нинди хадисе бар, Коръәнне укый, яхшылап кына ятлый, ул фәрештәләр белән бер дәрәҗәдә була. Ә кем авырлык белән укый, тырышып авырлык белән анарга икеләтә әҗер савап була. Кемдер мәсәлән яхшы укый, хатасыз, нисез бит. Ләкин укый матур итеп, ничек кирәк тәҗвид буенча нәрсәм, ул фәрештәләрнең дәрәҗәсендә була. Ә инде кем мәсәлән ирәнә әлегенә берничә адымнар ясаганнар бит, әйтә вот не получается, әле нәрсә шунда нидә бит, зарланалар бит кешеләр. Анарга икеләтә әҗер савап. Анарсын Аллаһ Тәгалә менә кем Коръән белән шөгыльләнә, кем аны укый, ятлый, саклый, Аллаһ Тәгалә шул белән кешенең бу дөньяда да кадерен күтәрә, дәрәҗәсен. Ничек? Чөнки менә Пәйгамбәребезнең дә сүзе бар, бит. Инналлаһа ярфау бихадал китаб aqwaman ва ядау бихи al-ахарин. Менә шул китап белән Аллаһ Тәгалә кавымнарның дәрәҗәсен күтәрә. Кая бер кавымнарның дәрәҗәсен түбәнгә төшерә. Демәк, син Коръәнне кабул иттең, Аллаһка шөкер, син мусламаннарда булдың, Аллаһ каршында син шул дәрәҗәле кавымнан буласың. Һәм дә инде мәсәлән тагын да Пәйгамбәребезнең хадисендә бар, инна мин иҗлалиллаһи икраму ли шайба аль-муслим ва хамил аль-Qur'an. Һәм дә мәсәлән Коръән ятлаучы, хафиз Коръән әйтәбез, бит. Мәсәлән, ничек Аллаһ Тәгаләне олыглый аласың син? Иҗлалулла, димәк, возвеличивание, олыглау. Ничек син мәсәлән, нәрсәдә ул күренә? Син мәсәлән бер карт булган мусламан кардәшеңә ихтирамлы буласың, икрамлы буласың. Нинди аңласың, нитмисең, китәле моннан юлдан, син карчык, нитәлесең. Демәк, кем олы яшькә җиткән икән, аны икрам белән карыйсың анарга, булышасың, ихтирам белән. Демәк, ул Аллаһ Тәгаләне олыглау була. Һәм дә әгәр кеше, мәсәлән, бер кеше Коръәнне ятлады икән, син анарга икрам белән, ихтирам белән карыйсың, ул Аллаһ Тәгаләне олыглау була. Һәм дә хафизул Qur'an мағбуту фи дуния вал ахира. Демәк, без әйтәбез, бит, хәсәтлек белән карарга беркемгә дә кирәкми. Карал син тегесен машинасы матур, безнең хатын матуррак, тегесен зуррак. Шул бөтенсе дә мамну, ярамый. Бик күп чирләр шул нәрсәдән килә. Пәйгамбәр без әйтте, ике нәрсәдә генә хәсәтлек белән карап була. Һәм дә ул Пәйгамбәр без әйтте, шул кеше ки, әгәр Аллаһ Тәгалә анарга гыйлем биргән, Коръәнне өйрәтте, һәм ул шул Коръәнне төнлә һәм көндез укый торган. Менә шундый кешегә хәсәтлек белән карап була. Мин дә шулай ук идем, минем шундый хәсәтлек хисләре булса, бит. Менә шундый вакытта ярый, шундый вакытта ярый. Һәм дә инде безне хафизул Qur'an, мәсәлән, без юлда мәсәлән барабыз, бит, кардәшләр белән юлга чыктык, мәчетне җыраттык юлда, юл кырында мәчетебез күбәя инде, Аллаһка шөкер. Менә шул бер җәмәгать машинадан чыга да, исрыйлар, кем имам була? Кем имам була? Без әйтәбез, кем күбрәк һәм матуррак Коръәнне укый. Имам булу ул шулай гына түгел. Давай син була әле, мин буласы килми. Имам булып басып тору, ул зур әҗер савап, җаваплыкта. Демәк, нитәргә кирәк? Әгәр ул сиңа Аллаһ Тәгалә шундый дәрәҗәне бирде икән, аны тапшырырга кирәк, тиешле рәвештә.
Менә шул Коръән дә сиңа булыша. Һәм дә инде мәсәлән без аларны карасак, нәрсәдә? Менә беренче сугышлар булгач, бит күп мында кешеләр үлделәр. Без бит әйтәбез, фәлән сахаба үлде. Алар башкача да әйтәләр. Алар әйтәләр, 40 Коръән хафиз үлде ди. Нишлибез? 40 Коръән хафиз үлде. Анарсын, мәсәлән, сугыш вакытында булганы бар бит кемдер, мәсәлән, сездән хаҗда. Булганы бармы? Саудиянең җирләрен күрдегез бит. Ул безнеке Чернозем шикелле түгел. Анда тырышырга кирәк, каберне казырга. Шул ук вакытта, сугыш вакытында Пәйгамбәрбез рөхсәт иткән нәрсә, 2 кешене бер кабергә салырга. Кемне ди беренче итеп күмәбез, салабыз. Кемне беренче? Кем күбрәк Коръән белде? Кем күбрәк Коръән белүче, аны беренче итеп салыгыз. Анарсын өстенә кардашны салырсыз. Менә шулай. Әйбит. Һәм дә инде без нитәбез яшфул Коръән ли хафиза яумул кияма. Коръән шафагатчы булып килә кыямәт көндә. Без кыямәт көндә һәм без монда бәлки дуслардыр, танышлардыр. Әле бит безнең кыямәт көне җиткәч тә сиңа хатының да, баласың да беркем дә сиңа булышмый. Яума яфиррул мар'у мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани ликулли мрин минкум яума идин ша'ну югни. Шул көнне дә кыямәт көндә син хатыннан чабырсың, ул синнән кача, син баладан качасың, бала синнән кача. Синең беркем дә юк, синең шафагатчы юк. Не син нәрсәгә өметләнәбез? Өметләнеп була нәрсәгә? Коръән Кәримгә. Әгәр син аны укыдың икән, күз алдына китерсәк, безнең беркем дә юк. Всё беткән баш буласың. Син точнанда без үзебез гамәлләр белән беребез дә җәннәткә кирә алмыйбыз. Иллә мәгәр кемдер безнең өчен шафаат кылачак. Ул пәйгамбер була, Коръән була, ураза була, намазлар була. Менә Коръән Кәримне укысак, анарга игътибар бирсәк, ул безнең өчен шафагатчы булыр Алла бирсә. Шуңа күрә җәмәгать, алар хадислар күп, безнең вакытыбыз гына җитми. Игътибар бирергә кирәк. Буш вакытым булса укырга кирәк. Пәйгамбәрбез һәр вакыт әйтә иде, бит сахабаларга да. Һәм дә галимнәребез шундый карар чыгардылар. Иң кимендә без Коръәнне 40 көн эчендә бер хатымны чыгарга тиешбез. Инде кемдер мәсәлән аның кеше бар, тиз укый, яхшы укый, ул инде атнада бер хатым Коръәнне чыгарга тиеш. Ләкин безнең Коръәннәребез, идәгә булган Коръәннәребез тузан астында калмасыннар, ятим калмасыннар инде, укырга кирәк. Иң яхшы Коръән ул кулланган Коръән. Иң яхшы Коръән кулланган Коръән. Менә кайбер вакытта мәчеткә киләләр, егетләр, Аллаһка Аллаһдан рәхмәт яусын. Сырыйлар, сездә есть популярный Коръән, который надо отремонтировать. И шулай табасың бар. Алар анарга обложка ясыйлар, тышлыкларны ясыйлар. И шулай куясың, кешеләр дә файдаланалар. А кайбер Коръән прям аның теге битләрендә айырырга, бераз нитәргә кирәк, тырышырга. Ул ябышкан, кеше аны күптән инде укымады. Бит менә шундый Коръәннәребез әйләнмәсен. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаемые братья, альхамдулилля, у нас по плану очень хорошо сошлось. Вы, наверное, видите, да, что не зря, наверное, здесь все это стоит. Это у нас Калям Шариф, перевод смыслов Священного Корана по системе Брайля в 10 томах. И как раз у нас так вышло, что по программе у нас обозначено духовное управление. Мы сегодня говорим о Куран Хафизов и о Коране.
Потому что мы с вами уже говорили, да, мы какого-то чуда ждем, но чудо вот оно здесь у нас на полке. Оно на полке читаемо каждый день, или оно пылится каждый день. Это все зависит только всецело от нас. Никто у нас, в принципе, не приходит, не проверяет, сколько ты прочитал. Люди, которые уделяют должное внимание Корану, это особенные люди. Поэтому здесь главное постоянство. Вот если постоянство будет в чтении Корана, или нафиль намазов, или уразы, да, то Всевышний Аллах, вот у тебя какая-то трудность возникла, ты заболел, Аллах согласен, и у тебя еще савап идет. Потому что ты всегда Коран читал, не переживая, и в какой-то день ты не смог прочитать. Выехал в какую-то поездку, или ты просто заболел, и в день, который ты не прочитал, Аллах тебе записывает, как будто ты его прочитал. Вот такая польза есть. Но я уже не говорю о том, что если просто пропускать там сутками, неделями, месяцами, Аллах согласен, Коран должен всегда быть у нас под рукой. Под рукой, потому что мы вот это именно чудо, которое надо понять, почувствовать. И мы с вами, например, когда говорим о том, что надо Коран читать, это надо Коран читать, но особенно важно его понимать. Особенно его важно понимать. Это вообще этим грешат, я бы сказал так, студенты молодые, которые Коран очень много выучили, но не знают арабский, например. То есть Коран выучил, но не понимает. То есть иногда, например, его могут позвать на маджлис, где родился ребенок, а он читает аяты, которые повествуют об аде, об наказаниях. Да? Или позовут там его на никах, на свадьбу, а он читает там про фараона, как Аллах Та'аля его наказал. Да? То есть и гости этого не понимают, и он не понимает, но это не сходится с тем, что вот здесь сейчас происходит. Или, например, тебя попросили помолиться за кого-то там, за умершего, прочитай про джаннат, прочитай про прощение. Да? То есть Коран должен быть в соответствии с тем, вот для чего ты читаешь. Вот, то есть тафсир, толкование, оно помогает в этом понимании. То есть если мы сами, например, видели, да, что на полках у нас стоят там вот 6 томов, это Коран по системе Брайля, это то, что люди читают. Вот если этим людям еще помочь его понять, потому что мы с вами можем в любой момент Ибн Касир открыть, Табрани открыть, тафсиров множество. Если вы знаете арабский язык, это вообще прямо сказка. Можете читать в оригинале, да? Но те, кто не могут, но хотят понимать, самый лучший способ это, конечно, читать тафсир. То есть мы с вами можем в любой момент тафсир почитать, да? А вот сейчас вот как раз есть такая возможность у незрячих людей. То есть вы знаете, что у них свой язык, да? Язык по системе Брайля, это русский вариант, например, вот здесь представлен, да? Это то, что у нас было переведено, перевод смыслов. Это сейчас распечатано на системе вы брали. И одно такое толкование, его собирали это 1,5 года, то есть это все вводили в эту систему, да. И сейчас вот одна книга такая, толкование, да, она занимает 10 книг. 10 книг, такие увесистые, шрифт точечный, и бумага у нас не производится в России. Это все импортная бумага. Один комплект стоит 15 тысяч. Это 10 книг. Это как обычно плоская форматная печать, если была бы, да, вот она столько бы стоила. Обычно, если мы, например, сказали бы, что когда мы джимгат читаем, все мужики должны быть где в мечетях, кто бы ты ни был, продаешь ты на базаре или где-то торгуешь, ты должен быть в мечети. Если ты во время джимга где-то там торгуешь, у тебя харам идет, ты с харамом занимаешься. Поэтому ты, если кто-то там хочет, чтобы у тебя торговля продавалась, хотя бы какую-нибудь женщину должен поставить, а здесь должен сидеть. Ты мужик, ты должен здесь сидеть на джимга. И на джимга мы не можем говорить какие-то объявления, там, да, вот брат продает машину или еще что-то. Но мы можем делать объявления, касающиеся кого? Если строить какая-то мечеть, медресе, издательство Корана или еще что. Вот именно в этом польза для всех. Польза для всех. Кто бы что бы ни говорил, может каждый в этом поучаствовать. То есть ему савап будет.
И будет возможность у нас, вот отлично, например, от Куранов обычных, которые там в мечети лежат, да, ведь у них, у каждого такого Курана или комплекта есть свой хозяин, который его постоянно читает. Поэтому, если такой Куран подарить, комплект подарить незрячему, он будет его постоянно читать, то есть саваб будет постоянно идти. Потом, если какое-то желание у вас будет, да, это дело подарить кому-нибудь нуждающемуся. Если даже сами не можете, просто передайте кому-нибудь другому. Потому что вы, если на добро укажете, и кто-то добро это сделает по вашему совету, вы тоже такой же саваб получите, иншаллах. Но у него тоже особый саваб будет, да, ведь у него будет саваб идти каждый день, который человек будет читать Коран, будет его понимать и действовать в соответствии с ним. Проблема не в том, что у нас пока Куран хафизов недостаточно, проблема в том, что мы даже еще и не понимаем тех коротких сур, которые мы с вами что делаем? Читаем. Не всегда. Поэтому давайте отдадим должное Курану. Во-первых, начнем с себя. Если есть возможность, подарим Куран другому. И пусть Аллах Та'аля вот это Куран первый на таком языке, больше нигде не печатают. Возможно, где-то в Америке они больше уделяют внимание незрячим. Возможно, у них мусульмане есть, они тоже продвинутые, прогрессивные в этом плане. В Америке, вот, да, вот этих европейских странах. У нас это только пока начинается. А мы с вами знаем, да, что вот пока вот эта сунна не развилась, пока этот путь не ушел, пока есть возможность, этим надо воспользоваться, и, возможно, вы будете вот именно тем человеком, который эту сунну продвигает. По каким-либо вопросам, возникшим, братья, можете обратиться в комнату имамов. Если не хотите себя афишировать, чисто к имаму какому-нибудь подойдите, спросите, что, как, чему. Скажите, не надо мне ни от кого писать, никому писать, просто я вам даю, и сами там отдайте кому хотите. Но если хотите, чтобы было от семьи, там вот прям написано было, пожалуйста. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأقيموا الصلاة